Бөтен барлыкны юктан бар итеп, Үзенең киң рәхмәте белән, юмартлыгы белән бөтен галәмнәрне тәрбияләп торучы, аеруча адәм балаларына бөтен игътибарны биреп, төрле-төрле нигъмәтләр белән нигъмәтләндереп торучы Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, бөтен эшләребездә үрнәк булып торучы ахырзаман пәйгамбәренә, Саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз һәрвакытта ирешеп торсалар иде. Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә шушы җомга намазларыбызны һәм шушы җомга вәгазьләребезне һәр барчаларыбыз өчен дә файдалы кылса иде. Файдалы гыйлемнәр биреп, шушы гыйлемнәр белән файдалы, изге, кабул була торган гамәлләр кылып яшәүне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәр көнне иртәнге намаздан соң Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, өч төрле сорау белән мөрәҗәгать итә. Аллаһумма инни әсәлүкә гыйльмән нафиан. Җәмәгать бу иң хәерле кешенең соравы, догасы. Намазны укып бетергәннән соң дога кылып сорый пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Эй Раббым, эй Аллаһ, миңа файдалы булган, миңа каршы булмый торган, минем өчен файдалы булган гыйлем бир, дип сораган. Һәр көнне пәйгамбәребезнең җәмәгать көне шушы дога белән башлана. Иң хәерле гыйлем анарда булса да, гамәлләре кабул булса да, кабул булганлыгын белсә дә, гөнаһларының гафу ителгәнлеген белсә дә, пәйгамбәребез шушы дога белән башлый. Аллаһумма инни әсәлүкә гыйльмән нафиган. Һәм аннары әйтә, вә ризкан таййибән. Һәм миңа яхшы ризык бир. Ягъни яхшы дигәч, хәләл. Хәләл ризык бир. Үзең риза булган таййибән, яхшы дигән сүз, таййибән, яхшы ризык бир. Үзең риза булган ризык бир. Чөнки Аллаһ Тәгалә яхшыны гына кабул итә ди. Яхшы юл белән кергән малдан яхшы юлга бирелгән садаканы кабул итә. Һәм яхшы юлга бирсәң дә, ул малың начар юл белән кергән булса, Аллаһ Тәгалә кабул итми. Яки киресенчә, яхшы юл белән керә һәм начар юлга тотасың. Моны да Аллаһ Тәгалә кабул итми. Һәм ахырдан сорый, Вә гамәлән мутәкаббәлә, һәм, әй Раббым, миңа кабул була торган гамәлләр кылырга насыйп ит, ди. Чөнки, җәмәгать, иң изге гамәл, изге гамәл, ул кабул була торган гамәл. Ни өчен Аллаһ Тәгаләне кабул итә? Кабул дигән сүзне үзебез беләбез. Менә заводта, фабрикада бара конвейер. Һәм шушында басып тора сортировщик. Берәр нинди брак булса, ул аны кырыйга алып ыргыта. Нәрсә эшли ул аны? Кабул итми. Һәм бүләләр сортларга. Бусы югары сорт. Беренче сорт кына түгел, югары, высший. Аннары беренче сорт, икенче сорт, өченче сорт, бусы брак. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дә кешеләрнең гамәлләрен шушылай кабул итә. Иң мөһиме җәмәгать кабул итүе. Кабул булса җәмәгать ул салих була, изге була. Һәм менә җәмәгать бу салих, гамәлун салих дип әйтәбез. Изге гамәлләр турында Аллаһ Тәгалә әйтә, ва амилус салихат. Салих булган, изге булган гамәлләрне кылдылар, ди. Ни өчен Аллаһ Тәгалә кабул итә? Салих дигән сүз, төзек дигән сүз. Төзек, яхшы җиренә җиткән һәм шуны кабул итә. Менә җәмәгать, бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең догасы. Бүген җәмәгать дога турында. Муъмин кешенең ә кай вакытта бөтенләй Аллаһка ышанмый торган кешенең дә иң көчле дога, иң көчле коралы ул дога. Әйе, җәмәгать. Кәфер кеше дә, без әйтәбез кәфер дип, ягъни Аллаһыга ышанмый торган кеше. Ахирәт көненә ышанмый торган кеше, мәсәлән, үлдең дә беттең, аннан беркем дә кайтканы юк, дип әйткән кеше, мәсәлән. Юк, ышанмыйм миңа, ышанмыйм, сөйләмә дә миңа, дип әйтә ул. Бернинди Алла да юк ди, бернинди бер, бер нәрсә, фәрештәләр дә юк ди, бер нәрсә дә юк ди. Ышанмый. Ләкин җәмәгать шушы кеше дә Әгәр дә дога кылса, ул кешенең дә догасы кабул була. Кәфернең дә догасы кабул була. Шикләнергә ярамый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Сәләсу дәгъватин мустаҗабатун ла шакка фиһиннә" ди. Өч төрле Өч кешенең, өч төрле кешенең догалары һичшиксез кабул булачак, ди. Анда лә шәккә фиһиннә, шушы догаларның кабул булуында бернинди шик юк, ди. Җәмәгать, кайбер догаларны Аллаһ Тәгалә нинди дә булса бер сәбәпләр аркасында кабул итмәскә мөмкин. Шуларның берсе, кеше сорый, ләкин ул сораганы аның өчен начар икәнлеген Аллаһ Тәгалә белгәнгә күрә аны кабул итми. Ул яхшылык аның өчен. Кеше аны аңламый. Догам кабул булмады ди. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, әй бәндәм, син белмисең, ул син сораган әйбер синең өчен хәерле түгел ди. Шуның өчен бирмәдем ди. Шуның өчен дога кылган вакытта да, эй Раббым, хәерле булса бир, хәерле булмаса мине ерак кыл дип дога кылабыз. Истихара дигән намаз бар, шушы намазда кылына торган дога бар. Раббым, хәерлесен насыйп ит дип. Әлбәттә, миңа шушыны бир дип әйтеп сорамыйбыз. Бу хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өч төрле кешенең догасы һичшиксез кабул булыр ди. Беренчесе җәмәгать дәгъватул мазлум ди. Рәнҗетелгән кешенең ди догасы ди. Рәнҗетелгән кеше. Җәмәгать рәнҗи, рәнҗит, рәнҗетү ул кешенең җәмәгать башына сугу гына түгел, яки яңагына сугу гына түгел. Рәнҗергә мөмкин кеше, мәсәлән, ике кеше киләләр казый янына. Һәм казыйга берсе төрткән безнең халык телендә, судьяга, ике прокурорга Минем файдага хөкем итсен дип. Һәм бу инде кем акча биргән, шушынарга, шуның файдасына хөкем итә. Ә теге кеше белә җәмәгать, бу гадел хөкем түгел икән. Бу рәнҗи. Моны бер эшләтмәделәр, сукмадылар да. Начар сүз дә әйтмәделәр, ләкин бу рәнҗи. Кайчан да булса җәмәгать, бу кеше хәтта кулын күтәреп дога кылмаса да, Раббым, үзең тот бу бәндәңне дип, бу кешенең рәнҗешен Аллаһ Тәгалә белде һәм әйтә, мин синең рәнҗешеңне кабул итәм ди, догаңны кабул итәм ди. Имам Әхмәд китергән хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, кәфер булган кешедән дә кабул итәм ди. Аның кәферлеге Аллаһ каршында әлбәттә, ул гафу ителми торган әйбер, ләкин бер генә кешене дә рәнҗетергә ярамаганлык хакында әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кайберәүләр әйтергә мөмкин, ул бит кәфер, Аллаһка ышан, Аллаһка ышанмый. Аның малын да алырга ярый, аны алдарга да ярый, аны рәнҗетергә дә ярый, аның анырга биргән вәгъдәне үтәмәсәң дә ярый дип әйтергә мөмкин. Һәм башкалар. Очы кырые юк ул сүз рәнҗетүнең. Бик зур хата. Һәм менә шушы кеше рәнҗесә, хәтта ышанмый торган кешеләр дә Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәләр. Эй, Аллаһ, эй, о Боже, помоги, если ты есть, мәсәлән, әйтәләр. Эй, син булсаң, ярдәм ит миңа. Покажи свою силу. Бар шушындый дога кылучылар. Күрсәт көчеңне шушы бәндәгә дип. Аллаһ Тәгалә шушы кешегә әйтә икән. Ла ансураннака валау бәгъдә хин. Хадис кудсида әйтә Аллаһ субханаху ва тәгалә, ярдәм итәчәкмен мин сиңа, әзрәктән соң булса да, дип әйтә. Хәтта җәмәгать рәнҗеткән кеше оныта. Бер атнадан түгел, ике атнадан түгел, еллар уза, кайбер кешенең 10 ел, 20 ел, 30 ел узарга мөмкин, гомере озын булып. Ләкин бер вакытны шушының рәнҗеше төшә. Бер гаиләдә җәмәгать бер служанка була, хезмәт итүче кыз. Бик яхшы эшләсә дә шуны рәнҗетәләр җәмәгать. Кыйныйлар. Һәм моны бер вакытны суккач, кыйнагач, бу кыз сукырая бер күзе. Һәм бу җәмәгать инде китә эштән. Шушы гаиләдә яшәүче кешенең малае өйләнгәч, болар көтәләр дөньяга бала килүен. Бала туа. Мат-матур бер кыз туа, яхшы гына, сау-сәламәт бала. Бераздан җәмәгать карыйлар, бер ноктага гына карап тора, күзе сукыр. Күпме ничә еллар вакыт узган. Ничә еллар вакыт узган. Гаҗәп. Табиблар бер нәрсә дә әйтмәгәннәр. Сау сәламәт бала ди. Күзне каян белеп була? Күзне күрәме, күрмиме? Белеп булмый. Аллаһ Тәгалә шушы рәнҗеткән, шушы кеш, рәнҗетелгән кеше сәбәпле туган балаларын сукыр итә. Ягъни бер күзе сукырайган теге кызның, боларны сукыр бала туа. Нәрсә эшләп була моның белән? Бер нәрсә эшләп булмый. Икенче баланы көтәләр. Инде бик каты тикшерәләр. Бик каты табиблар аягүрә бөтенесе. Җәмәгать икенче балалары да сукыр туа. Икенче балалары да. Һәм болар ниһаять инде онытылган шушы вакыйганы исләренә төшерәләр. Аллаһ субханаху ва тәгалә нәрсә дип әйтә? Инни харрамту зулма аля нәфси. Аллаһ Тәгаләнең үз үзенә харам кылган әйбер бар. Ул бит инде адәм балаларына нәрсәнедер тыйган, нәрсәнедер хәләл кыла. Аллаһ Тәгалә үз үзенә харам кылдым ди. Бер әйберне, золымны харам иттем ди. Рәнҗетмим мин ди бер кешене дә ди. Бер затны да ди. Хаксызга ди. Инна Аллаһа ла язлиму мискаля зарра. Бер тузан бөртеге хәтле дә рәнҗетмим ди. Фәлә тазаламу һәм сез дә ди, сезнең арагызда ди, рәнҗетүне харам кылдым ди. Фәлә тазаламу рәнҗетешмәгез ди Аллаһ субханаху ва тааля. Рәнҗегән кешенең ди догасын кабул итәм ди. Муаз ибн Җәбәл радияллаһу анһу бер сахабәсен илче иттереп Йеменга җибәрә. Йемен. Йемен иле, гарәп иле. Киткән вакытында анарга ул киңәшләр бирә. Муаз ибн Җәбәл киңәш сорый пәйгамбәребездән. Шушы киңәшләрнең берсе, җәмәгать, Иттаки дәгъвәтәл мазлум ди. Анда христианнар яши Йеменда. Алар белән нәрсә эшләсәң дә ярый, алар мөселманнар түгел дигәнме? Юк. Бу җәмәгать илче булып бара. Әйт, безнең телдә ул илче, посол. Һәрбер илдә һәрбер илчелек бар бит инде. Бу илче итеп җибәрә. Шунда әйтә, рәнҗетелгән, рәнҗетә күрмә бер кешене дә. Рәнҗегән кешенең догасыннан саклан, ди. Чөнки Аллаһ белән аның арасында пәрдә юк, ди. Пәрдә юк. Преграда юк. Һичшиксез кабул була. Галидән риваять кылына. Җир белән гареш арасы күпме? Гареш бит инде җәмәгать җиде кат күкләрне узып, аннары су, аннары судан соң бит инде җәмәгать курси, курсидән соң аннары соң гареш. Иң зур мәхлук. Шушы гарешкә хәтле ди, күпме ара ди? дип сорагач, Гали әйтә, радияллаһу анһу, рәнҗетелгән кешенең догасы ди. Шундый ара ди. Шундый тиз барып җитә. Пуля кебек. Яшен тизлегендә барып җитә. Шуңа күрә пәйгамбәребез киңәшен биреп җибәргән вакытта Муаз ибн Җәбәлгә рәнҗетелгән кешенең догасыннан саклан, беркемне дә рәнҗетә күрмә анда ди. Анда христианнар яши. Менә бу җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән беренче догасы кабул була торган кешене, ягъни бер кеше түгел, категория шушындый кешеләр. Һәм Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм Дөньяда вакытта ди. Кайбер кешегә бит инде Аллаһ Тәгалә гөнаһлары өчен бу дөньяда бирми, ахирәттә бирә. Яки гөнаһлар өчен бу дөньяда бирергә мөмкин. Ләкин шушындый гөнаһлар бар ди. Гөнаһысына шушы гөнаһка күрә җәзаны бу дөньяда да бирә. Бу дөньяда биреп бетереп кенә түгел, ахирәттә дә бетми, ахирәттә тагын газаплый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән шушы хадисне, нинди гөнаһ ди? Берсе ди явызлык, Золым, ягъни рәнҗетү, явызлык. Икенчесе туганлык җепләрен өзү. Нинди дә булса сәбәп аркасында, нәрсәдер, нәрсәдер әйткән, нәрсәдер синең нәрсәдер эшләгән, нәрсәдер бирмәгән. Ягъни туганлык җепләре өзелергә тиешле түгел бер вакытта да. Синең туганың бар, мәсәлән, ул бөтенләй динсез ул кеше, мәсәлән. Өзәргә ярамый. Шушының аркасында, ди, туганлык җепләрен өзгән өчен һәм явызлык, ике гөнаһ, явызлыгың өчен Аллаһы Тәгалә бу дөньяда ук бирә, ди, дөньяда ук ашыктыра аның газабын, ди, һәм калдыра тагын ахирәткә. Ахирәттә тагын газаплый каты, кат иттереп. Ә шундый гөнаһлар бар, яки бу дөньяда газаплап бетерә, ахирәткә калдырмый. Яки ахирәткә калдыра. Ә бу җәмәгать дөньяда да газаплый, ахирәттә дә газаплый. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дәвам итеп әйтә, мосафир кешенең ди догасы ди, икенчесе мосафир юлдагы кеше. Җәмәгать ни өчен шушылай? Чөнки юлда кеше мәшәкать күрә, аның ихласлыгы көчле, аны бүтән нәрсә кайгыртмый җәмәгать. Әгәр дә юлдагы кешене рәнҗетсәң шулай ук, яки юлдагы кеше ихласлы булып, күңеле нечкәргән аның, Ул кеше синең өчен дога кылса, хәерле дога кылса, яки начар дога кылса, шулай ук кабул булырга мөмкин. Шуңа күрә мосафир кешенең, мосафир кешенең догасы кабул була. Бүтән вакытларда кеше яки икейөзле булырга мөмкин, яки кулын күтәргән, матур иттереп дога да кыла, күңеле буш, күңеле белән нәрсә сораганын теле сорый, күңеле буш. Ләкин рәнҗетелгән кешенең дә, мосафир кешенең дә аның күңеле нечкә була. Һәм өченчесе, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, дәгъватул валиди аля валади. Әтинең яки әнинең баласына кылган догасы ди. Әтиең, әниең кылырга мөмкин яки хәерле, яхшы дога риза булып, ул һичшиксез кабул була. Анда икейөзлек юк, син чөнки синең ул балаң. Яки бала бик рән, бик начар булырга мөмкин дә, әти-әнисенең бәхиллеген алмый, әти-әнисенең ризалыгын алмаган, әти-әнисе рәнҗергә мөмкин. Әти-әнисе дога кылса, һичшиксез кабул булачак. Менә җәмәгать шуңа күрә әти әнинең догасын алырга, менә җәмәгать кемнәрнең әти әниләре исән, аларның догаларын алу, аларның ризалыгын алу вакыт узганчыга хәтле бу җәмәгать балаларның бурычы. Ничә яшьтә булсалар да. Чөнки әти-әнинең ризалыгы ди, ризалыгы. Минем ризалыгым ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Әгәр дә инде алар чиктән чыгып, харам булган эшләрне эшләргә кушмасалар, ул вакытта итагать итмисең аларга. Ләкин рәнҗетү, аларны мыскыллау, аларга сугу, аларга авыр сүзләр әйтү, аларны тыңламау, аларның ачуларын китерү, бу җәмәгать иң зур гөнаһлардан. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шул хадисне үзенең өммәтенә васыять итеп әйтеп калдырды. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы Кыска гына гомерләребездә доганы корал итеп кулланып, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән сораган вакытларыбызда чын күңелләребездән, ышанган хәлләребездә сорап, дога булган, гыйбадәт булган догаларны кылып, Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә, Аллаһ Тәгаләнең Кыямәт көннәрендә, ахирәт көнендә аның ризалыгына ирешеп, җәннәтләренә ирешүләрне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннәһу һувал гафурur рахим.